Hayırlı kın sana güzel jırım. Tuğan ile sihri pişmağı. Yaşıl bişigim sin sabah ile. Sine gaziz, yemli jir var mı? Məktəb. Bu sözünü eşitüge məktəb okuşusunun da, zor bir şahısının da göz altına şauğır kilgen balalar türkümü sıyınıp, koluna ukaskı tutkan okutuşu kilip basa. Akılakta teneffüslerge şakırışı kıngıra uçun yankırıy. Şul hatirelerini yanartıp, hamşin varlıkını yaktırtıp, bugün Yılbat Tüp Məktəbi məktəblər tırmışından tapşırığına efirga koşuldu. Мәктәп дигәч, күз алдына укытучы килә. Укытучы дигәч, мәктәп. Укытучы. Ул һәр малай, кыз өчен әйдәүче кеше. Тапшыруның төп максаты яшь буында нәкъ менә шушы әйдәүче һөнәргә карата хөрмәт дәрәҗәсен күтәрү. Һәм без бүген барысын да яктыртачакбыз. Хәерле сәгатьтә. Хәерле көн, хөрмәтле зәңгәр экран артларында утыручылар. Сезне Юлбат Төп мәктәбенең укытучылары һәм укучылары исеменнән кайнар сәламлибез. Быелгы уку елында мәктәбебездә 80 укучы белем үрләрен яулый. Аларга югары белемле, үз һөнәренә тугры булган 19 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәп заман таләпләренә бар яктан да җавап бирә. Бар уңайлыклары булган 13 класс кабинет, зур, иркен спорт залы, ашханәсе, туган якны өйрәнү музее, китапханә бар. Мәктәп китапханәсе һәр укучы, һәр укытучының төп таяну ноктасы булып тора. Белешмә сүзлекләр, методик ярдәмлекләр, матур әдәбият, вакытлы матбугат чаралары һәммәсе бүгенге укучыга багышлана. Китапханә ул мәктәп терәге, ә мәктәп белем йорты. Китапханәнең методик темасы информацион технологиялар аша укучыларда китап уку эшчәнлеген үстерү. Китапханә 80 балага 15 укытучыга ярдәм күрсәтә. Китапханәдә дәреслекләр 1152, методик әдәбият 110, матур әдәбият 3556 экземпляр. Китапханәгә 7 төрле газета, журнал килә. Уку елы башыннан китапханә планы эшләнеп куелды. Эш план нигезендә алып барыла. Уку елы башында китапханә активы членнары сайланып куелды. Масса күләм чаралар үткәргәндә, яңа китаплар кабул иткәндә, китапларны вакытында тапшырмаучылар белән эшләгәндә, китапханә активы ярдәменә таянып эшлибез. 2021 ел Татарстанда туган тел һәм халыклар бердәмлеге елы буларак истә калды. Шул уңайдан китапханәдә Тукай яши, Тукай яшәячәк, бөек әкиятче Ганс Андерсон, балачак китап белән, милли кием сәхнә бизәге, халыклар дуслыгы, һәр чәчәкнең үз исе, һәр халыкның үз төсе. Туган тел ул безнең язмыш. 21 февраль туган телләр көне. Муса Җәлил һаман безнең арада күргәзмәләре оештырылды һәм китапханә дәресләре узды. Патриотик тәрбия бирү максатыннан сезнең батырлык үлемсез, блокада өзелүгә 78 ел, сугыш хатирәләре, халкыбызның батырлыгы мәңгелек, Буразнада үскән балалар күргәзмәләре оештырылды һәм күрсәтелде. Укытучыларыбыз безне заманга лаек белем алып, үзебезнең мөмкинлекләрне гамәлгә ашырсын өчен барысын да эшләргә тырышалар. Шуны да әйтеп китмәм мөмкин түгел. Информацион технологиялар көннән-көн мәктәбебезгә ныграк үтеп керә. 7 интерактив такта, 15 мультимедия проекторы, 24 укытучы ноутбугы дәресләрне тагын да кызыклырак һәм нәтиҗәлерәк итәргә булыша. Матур, җылы мәктәп өчен материал техник базаны ныгытуда һәр даим ярдәм иткәннәре өчен район администрациясенә һәм мәгариф бүлегенә, мәктәп директорына зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Ә хәзер сүзне мәктәбебез директоры Илнар Илдаровичка бирик. Мин Юлбат Төп мәктәбендә 4нче елымны хезмәт куям. Монда эшләү миңа бик тә ошый. Коллективыбыз бик тә дус, тату, бердәм, нинди генә эш булса да инде һәр вакыт бергә коллектив белән башкарып чыгабыз. Һәм менә шунысы да сөендерә. Соңгы 4 ел эчендә генә безнең коллективка 4 яшь белгеч килеп кушылды. 2020 елда инде мәктәбебездә бик зур капиталь ремонт булып үткән иде. Һәм менә шушы ремонттан соң безнең мәктәпкә ихтыяҗ тагын да артты. Һәм шәһәр җирлегеннән 10 укучы килеп кушылды безнең мәктәпкә.
Мәктәбебез техник яктан да, материал яктан да байытылды, бөтен стандартларга да туры килә. Һәм мондый мөмкинлекләрне булдырган өчен мин барлык коллектив исеменнән район җитәкчеләренә зур рәхмәт сүзләрен җиткереп калам. Олимпиада хәрәкәте буенча да мәктәбебез сынатмый. Укучыларыбыз олимпиада, фәнни-гамәли конференцияларда, бәйгеләрдә актив рәвештә катнашалар, уңышларга ирешәләр. Фән олимпиадаларының муниципаль этабында көчләрен сынап, 24 фән буенча 3-9 сыйныфлардан 19 укучы катнашты. 11 призлы урын яуладылар. Тимирхан Рахимуллин экология һәм биология буенча җиңүче. Рушан Фаткриев математика һәм инглиз теле информатика буенча призер. Бахтияр Амиров геология буенча җиңүче, экология буенча призер. Талия Шамсиева география буенча җиңүче, рус теле буенча призер. Табрис Хасанов математика буенча призер. Әзилә Рахимуллина рус теле буенча призер. Инглиз математика фәннәренә 1 класс укучыбыз Рушан Фаткриев региональ этапның Путь к Олимпу олимпиадасында призер булды. Алга таба да сынатмабыз дип уйлыйбыз. Безнең мәктәптә уку белән бер рәттән тәрбия чараларына да зур игътибар бирелә. Төрле иҗади бәйгеләрдә, конкурсларда актив катнашабыз. Мәктәбебез тулы канлы тормыш белән яши. Инде традициягә әйләнгән бәйрәмнәрне үткәрү өчен зур тырышлык куябыз. Ел саен төрле формаларда үткәрәбез. Уку белән бер рәттән мәктәбебездә укучыларны түгәрәкләргә тарту, балаларның буш вакытларын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү дә алгы планга куелган. Бүгенге көндә хореография, зурай-курай уен коралы ансамбле, автомоделирование, волейбол, футбол, остакулар түгәрәкләре гөрләп эшли. Мәктәбездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спортның бер төре булган шахмат җитәкчесе Ройвия Равгалиевна, футбол җитәкчесе Ишат Нурович, волейбол җитәкчесе Замир Вагызович түгәрәкләре тулы көченә эшләп килә. Мәктәбебездә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты якташыбыз Марат Ибрахим улы Галиев район башлыгы Мәгариф идарәсе җитәкчеләренең ярдәме белән шахмат зонасы ачуда шуның ачык мисалы. Түгәрәкләргә тартылмаган бер генә бала да юк. Фәрит Габделмәҗитов җитәкчелегендә уза торган халык уен коралы түгәрәгендә укучыларыбыз нинди генә уен коралларында уйнамыйлар.
Хореография түгәрәгенә йөрүче укучыларыбыз Альмира Фуатовның җитәкчелегендә район, республика күләмендә узучы чараларда актив катнашалар, җиңеп кайталар. Әлеге түгәрәк эшчәнлекләренә зур этәргеч бирүче районыбыз башлыгы Минниханов Рәис Нургали улы ярдәме белән ел саен түгәрәкләр эшчәнлеген җиһазландырырга шәхси эшмәкәрләр, оешмалар булыша. ОСХП Юлбат оешмасы җитәкчесе Айнур Рафаилович, КФХ җитәкчеләре Фәннур Хашимович, Ирек Салихович, Фирдус Фаритович, Илнур Габдрахманович, Ленар Каддусович, Ойрат Габдулхаевич, Хуснулла Баширович, Фирдус Фаритович, ООО Сельхознаб директорына изге эшләре өчен рәхмәт белдерәбез һәм киләчәктә дә уңышлы хезмәт нәтиҗәләре телибез. Мәктәбезнең балалар думасы Шатлык балалар оешмасы да актив эш алып бара. Тукта, Филүзә, бу урында яшь укытучыбыз белән таныштырып китәргә кирәктер. Әлбәттә, әйдәге сүзне Шатлык балалар оешмасын әйдәп баручы укытучыбыз Ләсирә Ашатовнага бирик. Мен Юлбат мәктәбендә педагог оештыручы булып беренче елымны эшлим. Һәм күп кеше миңа ник менә нәкъ шушы һөнәрне сайладың дип сорау бирә. Һәм бу сорауга инде мин һич ялгышмыйча җавап бирәм. Чөнки балалар белән эшләү, алар белән нәкъ менә шушы өлкәдә кайнау минем өчен бик күңелле генә түгел, хәтта рәхәт дип әйтергә, үзенчә бер рәхәтлек бирә, шатлык өсти. Балалар да иҗат ягыннан үзләрен бик өстен һәм бик җаваплы тоталар. Төрле концертларга үзләре концерт номерлары әзерләп, әйдәгез шушылай итеп карыйк әле, булай итеп карыйк әле дип җавап бирәләр. Yolları uzadı, illeri gizlim, yolda
Балалар оешмасы иҗтимагый тормыш мәктәбе ул. Анда катнашу буш вакытны файдалы һәм кызыклы итеп үткәрергә, шәхес буларак танылырга ярдәм итә. Яшь буынга тәрбия бирү кече яшьтән үк башлана һәм тәрбиянең төрле алымнары кулланыла. Балалар оешмалары аша укучыларны тәрбияләү уңай нәтиҗәләргә китерә. 3 оста бар, 3 варис һәм 2 остазлар отряды берләштергән Шатлык балалар оешмасы педагог организатор җитәкчелегендә һәр көнне игелекле эш кыл девиз астында галстуклы ил программасы нигезендә эш алып барыла. Менә шулай. Мәктәптә безнең балачак елларыбыз гөрләп уза да инде. Без Татарстан Республикасының иң бай, дәрәҗәле районнарыннан булган Саба төбәгендә яшәүебез, татар милләтеннән булуыбыз белән горурланып яшибез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.